Сәлем шаянчыкларым. Жырлы селфи янәдән сезнең белән. Әйе, сезнең белән. Янәшәдә. Якын дус, яраткан уенчык сыман. Киттек, башлыйбыз. Һәр кеше матур итеп киенеп йөрергә ярата. Хәзер ул әллә нәрсә авыр да түгел бугай. Теләгән нәрсәң бар икән, барасың да сатып аласың. Акчаң булса. Дөресрәге, әти-әниеңнең акчасы булса. Монда исә бик күңелсез күзләр дә ясый белергә кирәк бит әле. Әти, ул инде. Әни, ул инде. Әйе, кайчак бу күзләр кирәкле нәтиҗәсен бирмәскә дә мөмкин. Әти-әниләрнең бу күзләргә иммунитеты барлыкка киләсеме? Белмим, вакцина кадыйлармы әллә шунда? Ләкин бу проблемадан котылу бар. Ул әти ул инде, әни ул индегә охшаган булса да, ләкин анда берничә сүзне алыштырырга кирәк. Һәм ул әби ул инде, бабай ул инде дип яңгырый. Яшәсен әби бабай һәм аларның пенсиясе артып торсын. Һәм шул теләкләр белән әби пешергән кабартмаларны, бабай яккан мунчаларның иссесен искә алып, үткән атна клибын карап үтик. Soklap giyersin iken, alışıksam sahraları, serin silersin iken, alışıksam sahraları, serin silersin iken, Soğuna yürekkeyim, ayli gülkeyim, kumbelekindeyim, karakol aşkayım, sarılsam duğaçkayım. Ola buldum ağayım, gümüş bulup damayım, silir gibi asılıyor. Koydan izlem dabayım, silir gibi asılıyor. Koydan izlem dabayım, ayli gülkeyim, kubelekindeyim, seni uylap öbürkeyim, soğuna yürekkeyim, ayli gülkeyim, kubelekindeyim, karakol aşkayım, sarılsam duğaçkayım. Мода дигәннән кайберәүләр өчен матур итеп киенү мөһим түгел. Янәсе синең соңгы iPhone булырга тиеш. Ә инде кеше синең тышкы кыяфәтеңә карамаячак та. Димәк, мода ул кием генә түгел. Минемчә, мода ул заманадан артта калмаска тырышу гына. Шул ук мәсәлән телевизорлар, телефоннар, күзлекләр, аяк киеме һәм башкалар. Тик минемчә, сыйфатлы һәм матур әйберләр һәр вакыт модада булачак. Шул ук мәсәлән ретро машиналар. Алар кайвакыт яңаларына караганда да кыйммәтрәк була. Ни өчен дисәгез, аларны әйбәтләп караганнар. Вакытында майын салып, юып дигәндәй, гомумән әйткәндә, дөньяда искерми торган нәрсәләр бар. Мисал өчен җырлар. Еш кына иске җырлар яңа сулыш ала. Шуңа күрә әйдәгез әле үткән тапшыруның биремен бергәләшеп карап, искә алыйк.
Сізме үшін мектепте форма деген нәрсе бар деп ойлайсызмы? Қызлар бүтінісі бір түрлі, егітлер екінші түрлі киінерге тиіш. Психологлар фикрінше, балалар бір-бірсінен ойрылып тұрға тырышалар. Әгер де олар киім бойынша ойрыла алмайлар екен, демек, башқа ысулар іздерге керек. Her оқушыда болған кәштім білән мақтанып болмай. Әміне ятланған шиғырлар, бишлі білгілері білән достарының көпілігі білән мақтанып бола. Қораңыз әлі, біздің тапшыруымыз да сізге башқалардан айырылып тұрарға сәбәп бере екен бит. Жырлы селфида яңа жыр үйрендім деп мақтанырға бола. Міне бұл балалар шыннан да олай ішлей ала. Бірінші қатнашушы. Selam yolum sina, doğururken Allah'ım, bol başım yerim, sağındım seni oğlum. Selam yolum sina, doğururken Allah'ım, bol başım yerim, sağındım seni oğlum. İkinci katnaşuşı. Bir kuruden koşuq iter oğlumның kızları ilşiberler. Qora көзләре арасынан сөйкемле бит чибәрләр. Кызлары yüzләренә чыккан назларым. Сәлам юлым сиңа, туып үскән авылым. Карамалы гүбәй сагындым сине авылым. Сәлам юлым сиңа, туып үскән авылым. Карамалы гүбәй сагындым сине авылым. Üçüncü katnaşuşı. Oyunların, şişmelerin, yılların, güllerin senin avılım en güzelleri. Beni kaşık tartıp tıra avılımның kırları. Sağınmış yanışık güzelmen. Selam yolum sana, tuğup üsken avım. Karamalı gülbey sağındım seni avım. Selam yolum sana, tuğup üsken avım. Karamalı gülbey sağındım seni avım. Біздің бір рубрика бар бит әле. Ұнтып та тұрам. Тапшыруларыбызны даими рәвештә қарасагыз, аңларсыз дип уйлыйм. Ул бала чакны сагыну дип атала. Яшь чакта булган нәрсәләрне сөйлибез. Безнең бала чакта ничек булган һәм хәзер. Дуслар, ике сүз белән әйткәндә, ямап кия идек, яисә абый-ападан калганны, иң кызыгы, әти-әниләр әй үсәрәле бу дип алалар иде дә, син үсмидең. Әйо, монысы иң кызыгы түгел икән. Білесізме нәрсе, базарда йөргәндә сиңа берәр джинсы ошаса, син бит аны киеп карарга тиеш. Монда сиңа 46 яшьлек апайың ниндер чаршау белән каплап тора, син ниндидер кагазга басып, -18дә джинсы киясең. Рубрика тәмам, клипка күчәбез. Selam yolum sana, tuğup üsken avım. Karamalı gülbey sağındım seni avım. Selam yolum sana, tuğup üsken avım. Karamalı gülbey sağındım seni avım.
Bir körpüden başı biter alalım kızlara. Kızlara yaşı verirler. Oran güzler arasından silkimleri silerler. Kızları yüzlerine şıkan nazları. Selam sana, doğmuşken oğlum. Koramalı yüreği sağındır sine oğlum. Selam sana. Moda bir urunda turmaganday bizning topshirig'imiz da har vaqt olg'a bora. Shunga ko'ra sizga kelasi topshirig'imizga yangi birim qaraymiz. Dostlar, kelesi topshiruvga videolarni sizdan mana bu adres bo'yicha kutib qolamiz. Moda ortidan quvmag'iz, modani o'ziga chiqarig'iz. Sizning ortig'izdan borsinlar. Yangi jillar o'rgansangiz, boshqalar da sizga qarab o'rgana boshlayacaklar. Biz sizning o'sishni ko'rishga tegish. Bugunga shul. Sog' bo'linglar.